Садакаллаһул азим. Безләрне юктан бар әйләгән, безләргә иң мөкатдәс, иң олуг булган нигъмәт иман байлыгы насыйп кылган, дини ислам белән шәрәфәтле кылган, безләргә көне-төне ризыгын биргән, иминлек биргән, саулык-сәламәтлек биргән, Мөбарәк җомгасында да үзенең йортына килеп гамәл-гыйбадәтләр кылырга насыйп әйләгән бердәнбер хак Раббыбыз Аллаһ Азза вә Җәлләгә, күңел җылылыгыбызга уралган, туктаусыз булган мактауларыбыз, нигъмәтләренә шөкер-аналарыбыз дәвамны булып торса иде, кардәшләрем. Бөтен җир йөзенә олуг рәхмәт. Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең хәбибе, безләрнең сөеклебез, сөекле пигамбәребез Мухәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сахаби кирам дусларына салаватларыбыз, сәламнәребез һәрдаимән дәвамлы булып торса иде. Раббыбыз Аллаһ мөбарәк кылса иде ошбу җомгаларыбызны. Зулкагда айларыбызның да ундүртенче көннәрен Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә гыйбадәтләребездән разый булсын, ялгышларыбызны, кимчелекләребезне гафу кылсын, ярлыкасын. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән вәгъдә бирә. Ничек аятендә дә әйтә, Thumma inna rabbaka lillazina amilu as-su'a bi jahalatin thumma tabu min ba'di zalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Дөреслектә кемнәр алар ялгышлык, Хаталанып, ашыгып, наданлык илә, җаһиллек илә хата-гөнаһ кылсалар, кимчелек кылсалар, ялгышлык кылсалар, Аллаһ тыйганга узсалар, әмма ләкин шул вакытта хисләренә килеп тәүбә итсәләр, төзәлергә ашыксалар, Дөреслектә Раббың Аллаһы Тәгалә гафу итүче, ярлыкаучы, ди. Ма яф'алуллаһу би'азабикум ин шакартум ва амантум, ва кана Аллаһу шакиран алима. Раббыгыз Аллаһ Азза ва Җәллә, әлбәттә, газап бирмәячәк, михнәт бирмәячәк бәндәләренә. Әгәр дә сез Раббыгыз Аллаһка шөкрана кылып яшәсәгез, әгәр дә иман белән яшәсәгез, Раббыгыз Аллаһы Тәгаләне шулай ук шөкер итүчеләрдән, Раббыгыз Аллаһы Тәгаләнең хәлләрегезне, әхвәлегезне белүчеләрдән табырсыз, дип Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә аятьләрендә әйтә. Аллаһ Раббыбыз рәхмәтен кылсын, кимчелекләребезне, нуксаннарыбызны гафу кылсын, ярлыкасын. Раббыбыз Аллаһы Тәгалә кечкенә генә изгелекләребезгә, тырышлыкларыбызга рәхмәте белән хәсәнәтләрне, әҗерләрне салса иде. Кардәшләрем, хөтбәнең уртасында да бер аят укыдык, ничек Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә үзенең кылларын, кыйбла әһелләрен, мөселманнарның халәтен тасвирлап бирә. Раббысы Аллаһ Тәгаләнең юлында булып, дин исламны тотып, Раббысы Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тырышып яшәгән адәм баласының, мин мөселман дип әйткән кешенең адәм баласының сүзенә караганда да матуррак, күркәмрәк сүз бармы ди. Иманлы кешенең сүзләре гаҗәеп, хәер, матурлыкка, изгелеккә уралган. Шуңа да, әлхәмдүлилләһ, якыннарына, гаиләсенә, Балаларына булсын, кардәшләренә булсын, шулай ук тирә-яктагы булган, әлхәмдүлилләһ, адәм балаларына булсын, мөселманнан яхшылык бөркелә, хәерлек бөркелә. Һәм дә аның да сүзләре иң матур, иң хәерле, иң күркәм. Һәм дә бу сүзләренә ияреп кылган яхшылыклары тагын да матур, тагын да күркәм, кардәшләрем. Кардәшләрем, тормыш фани хәят шулай дәвам итә. Аллаһ Азза ва Җәллә безләргә йөкләде ошбу динне. Ничек китабы Куръани Кәримендә дә Ясин сүрәсендә Аллаһ Азза ва Җәллә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әләм әһәд иләйкум я бани Адама ла та'буду шайтан. Иннәһу лакум адуун мубин ва ни'будуни һада сиратун мустаким. Һәм дә гаһед кылдым, әмер иттем, әйттем адәм балаларына, Сез шайтанга гыйбадәт кыла күрмәгез, шайтан юлларына керә күрмәгез. Әмма ләкин ул шайтан сезләргә ачык булган дошмандыр, сезләрнең харап булуыгызга сәбәп булган заттыр. Әмма ләкин миңа гыйбадәт кылыгыз, миңа гыйбадәттә булыгыз һәм бу туры юлыгыз, дип Аллаһ Раббыбыз әйтә. Аллаһ Раббыбызның әмерләрен үтәп, кушканнарыннан тыелып, тормышыбызны, хәятебезне алып барырга тырышабыз, кардәшләрем. Һәм шулай итеп, әлхәмдүлилләһ, җир йөзендә яшәгән, җир шарында булган 8 миллиард халык Һәм дә, әлхәмдүлилләһ, без алар арасында булып, Аллага шөкер, без сөенергә, шатланырга тиешлебез. Күкрәкләребезне киңәйтеп, йөрәкләребез белән риза булып, Лә иләһә иллаллаһ, Мухәммәд Расулаллаһ кәлимәсен әйтәбез. Аллаһ Раббыбызның әмерләрен кабул итәбез. Аллаһ Раббыбызга мактаулар, хәмделәр әйтәбез. Сөекле пигамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең өммәтендә булган өчен Расулебезгә салават, сәламнәр белән яшибез, кардәшләрем. Аллаһ Раббыбыз шулай безләрне дөньяга, хәятка яратты. Һәм тормыш, дөньяны да, әлхәмдүлилләһ, безләр өчен көйләп куйды, көйләп куйды. Һәм инде без, адәм балалары, тормышта, хәяттә, мәгыйшәттә һәрвакыт үзара аралашып яшибез. Бу тормышның дәвамы шулай килешеп, бер-беребезгә вәгъдә биреп, сүздә торып, бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезне алдамыйча, бер-беребезне түбәнсетмичә, хурламыйча шулай тормыш хәят бара, җәмәгатул муслимин. Мөэмин мөселман әгәр дә килешсә, мә бишне дип кул сугышса, Инде әлхәмдүлилләһ, сөйләштек дисә, ул сүзендә торырга тырыша, шуңа омтыла, кардәшләрем. Чөнки Раббыбыз Аллаһ китабы Куръәни Кәримендә дә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһәлләзина аману, әүфу бил укуд. Әй иман китергән бәндәләрем, сүзләрегездә, вәгъдәләрегездә, килешүләрегездә торыгыз, ди Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә. Янә Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәдис шәрифендә, Бохари хәзрәтләренең җыентыгылкинда килгән хәдистә әйтә, Әл-муслимуна аля шурутихим. Мөселманнар алар шартта, вәгъдәдә. Ничек килешәләр икән, сөйләшәләр икән, мөселман кешесе шуны дәвам итә, сүзендә тора, эшендә тора, гамәлен шулай тәртип белән дәвам итә. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә шуны безләргә өйрәтте. Шуңа да мөселман кешенең сүзләре алтын. Һәм Аллаһ Азза вә Җәллә дә әүвәлен укыган аятләрендә дә мөселманның сүзенә караганда күркәмрәк сүз бармы ди. Шуңа мөселман килешү төзи икән, договор төзи икән, сүз бирә икән, вәгъдә бирә икән, ул хәленнән килгәнчә Шуннан беркая да китми, шул вәгъдәсен, сүзен үтәргә ашкына. Әйткән сүзен тормышка ашырырга ашкына, кардәшләрем. Чөнки бу безнең динебез, шәригатебез. Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә шуны безләргә тормышында, хәятендә һәрвакыт күрсәтте. Карыйк әле әнә Хөдәйбия килешүен. Мөселманнар җыелып, үзенең корбанлыклары, үзләренең корбаннары белән, дөя вә сарыклары белән Мәккә җирлегенә килделәр. Мәккәне күптән күргәннәре юк иде. Кайчаннан бирле хаҗлар кылганнары юк иде. Инде килделәр. Шунда Мәккә мөшрикләре каршы чыкты. Һәм шунда сөйләшү булды, вәгъдәләшү булды, килешү төзелде. Хөдәйбият килешүе төзелү. Һәм инде, әлбәттә, шулар арасында, килешүнең пунктлары арасында мөселманнарга авыр булган җайлары да бар иде. Мәсәлән, хаҗга җыенып килделәр, хаҗны киләсе елдан гына кыласы булыр диеп. Әгәр дә инде Мәккәдә калган инде мөселманнар шул вакытта Пигамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына күчсәләр, Мәдинәгә күчсәләр, мөселманнар аларны кире бирергә тиешләр иде, кайтарырга тиешләр иде. Ягъни мөселманнар, сахабалар бу нәрсәгә гарьләнделәр, бу нәрсәне авыр кабул иттеләр. Әмма ләкин Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм килешү төзеде һәм килешүне бозмады. Һәм Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә бу килешү мөселманнарга олуг булган файда булып, мәнфәгать булып кайтты. Һәм ислам диненең җәелүенә, киңәюенә сәбәптән булды җәмәгатул муслимин. Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм һәрвакыт өммәтен сүздә торырга өйрәтә иде. Әйттең икән, эшлә. Вәгъдә бирдең икән, моны тормышка ашыр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте янә: Аятул мунафикы саласун. Монафикның, икейөзле кешенең галәмәте өч төрледер. Ягъни икейөзле кешенең галәмәте өч төрледер. Иза хәддәсә кәзәбә. Әгәр дә сөйли икән ул, ялган сүз сөйли ул, ялганлый ул, алдаша ул, һәрвакыт тормышы, хәяты шуңа корылган. Иза вәгъдә әхләфә. Әгәр дә вәгъдә бирә икән, вәгъдә бирә, сүз бирә һәм шундук нәрсә вәгъдәсен боза. Сүзен боза, әйткәнен эшләми. Вә иза тумина хан. Әгәр дә бер нәрсә аңа әманәт итеп бирелсә, әманәт итеп тапшырылса, сүз булсын, мал булсын, башка нәрсә булсын, ул аңа хыянәт итә. Ул аңа хыянәт итә. Икенче бер риваятьтә Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм янә өстәп куйды. Ва иза ахада гадара. Әгәр дә килешү төзесә, договор төзесә, ул аны боза ди. Шуңа мөселманнар тормышта, хәятта бу нәрсәгә игътибарлы. Ниндидер оешма белән, мәсәлән, килешү төзибез икән. Ул нәрсәдер эшли безгә, без аңа акча түлибез. Без аны үтәргә тиешле. Янып торган электричество, электр утында җәмәгать счетчикны магнит белән туктатырга ярамый. Газ килә икән, синең килешүең бар. Сиңа газ килә, син газны сатып аласың. Син алдашып, инде газны бушлай яндыра алмыйсың. Башкасы, башкасы, башкасы. Чөнки сүз бирдең, вәгъдә бирдең. Вәгъдә бирдең, кул куйдың килешүгә, договорга. Син аны үтәргә тиешлесең. Моңа игътибарлы булырга тиешлесең. Шуңа мөселман бу нәрсәләргә бик нык игътибар итә, кардәшләрем. Тормышында, хәятында. Кем белән сөйләштең икән, сәгать тугызда, мәсәлән, күрешергә. Соңарып киләсең икән, кеше утыра көтеп сине, син килдең унбердә, яисә бөтенләй килмәдең, яисә бөтенләй килә алмыйм дип әйтмәдең. Син бит кешенең вакытын урладың. Син бит кешенең гомерен урладың. Син бит сүзеңдә тормадың. Ягъни сүздә тору мөселманлык, кардәшләрем. Сүздә тору ул бик күркәм булган сыйфат. Бик хәерле булган сыйфат. Сөйләгән вакытта дөресен сөйләү җәмәгатул муслимин. Адәм балалары төрледер. Кайвакыт ярдәм белән дә мөрәҗәгать итәләр. Әле күптән түгел булды бер кардәшебез килеп, хәзрәт ярдәм кирәк. Хәләл җефетемә операция булырга тиеш, башка бер республикада. Без инде сорыйбыз, нинди кәгазьләре бар, тикшерү үткәндер, обследование узгандыр, күрсәт әле. Ә юк алар. Юк андый кәгазьләре. Ничек инде? Кечкенә генә операция булса да, бездән әллә ни хәтле кәгазь җыялар. Кан нинди, шикәре күтәрелмәгәнме, чире юкмы, авыру юкмы, температурасы юкмы? Кешене өстәлгә салып, шундук ук операция ясыйлармы? Ялган, хата. Шуңа кайвакыт Аллаһ исеме белән дә, Мәшалла да, Субханалла, бурычка алган вакытта да, бирәм, кайтарам, эчкәннән соң кайтарам, эчкәннән соң 5 көнгә әйләнә, аннары соң 10 кеше 10 көнгә әйләнә. Соңра инде биргән кеше аптырап йөри, үзенә дә кирәк иде, зурлап биргән иде, ярдәм итеп. Юк, очы да, кырые да юк. Брат, гафу ит инде. Мөселманнар бит бер-берләренә ярдәм итәргә тиешләр. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кайтармау нияте белән бурычка аласың икән, син карак. Карак. Кешедән ала икән бурыч, ә, булса булыр, булмаса булмас. Ярар. Инналлаһ гафурур рахим. Аллаһ Тәгалә гафу итүче, ярлыкаучы. Шул ният белән аласың икән, син алдакчы, син карак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Әгәр дә алдың икән, кайтар. Ничек Бәнү Исраил халкында ике кеше бар иде. Көннәрдән бер көнне хаҗәте төшкән, мөшкилә авырлыгы булган бер адәм баласы кардәшенә юлыгып, миңа бурычка акча бир әле, ди. Ягъни зур гына, зур гына сумма акча бир әле, ди. Ә син кемне китерәсең, ди. Шаһитларың кем була, ди. Һәм кем сиңа вәкаләт бирә, алай, болай, синең белән берәр нәрсә булса, яисә син түлип түли алмасаң, кайтара алмасаң, кем синең өчен түли, шуларны китер, ди. Теге кеше әйтә, минем шаһитларым да юк, ди. Сиңа вәкаләтлек зат та юк, ди. Әмма ләкин Раббым Аллаһ шаһит, ди. Раббым Аллаһ кайтаручы, ди. Бу сүзләрне ишеткәч, Аллаһ исеме белән әйткәч, тегесе моңа бурычка бирә. Бу бурычны ала һәм инде ерак илләргә китеп, диңгезләр аша чыгып, бу эшен эшли. Бер заман бу морадына ирешә, малларын бар итә. Менә түләү вакыты җитте, ди. Түләү вакыты җитте. Мескен чаба, корабка биреп җибәрергә кирәк, капитан аша җибәрергә кирәк. Капитан диңгезне йөзеп чыгып, кораб белән инде каршы алып шул кешегә тапшырырга тиеш әманәтне. Юк, таба алмый. Әмма ләкин бу кеше шундый кеше, бурычка шундый дикъкать белән караган кеше, аптырагач, я Раббым, ди, мин синең исемеңә әйткән идем, ди. Син миңа вәкил булырсың, син миңа шаһит булырсың шул бурычны алганда. Һәм ул бәндәң кабул итте шуны, ди. Раббым Аллаһ шаһит, Раббым Аллаһ вәкил. Шуңа риза булып миңа бурычка бирде, ди. Аптыраган бу кеше шул акчаны бәйләп бер агачка бәйли дә, бисмилләсен әйтеп, диңгезгә ташлый. Диңгезгә атты, карап тора, агач йөзеп китте. Көннәрдән бер көнне бурыч алырга кирәк. Теге кеше төшә инде, пристаньга төшә. Кая кораблар килә, көймәләр килә. Юк. Карый, аяк очына килеп терәлде бер агач кисәге. Карый, нәрсәдер бар шунда. Тартып алса, акча янчыгы. Караса, язу! Бурычы кайткан. Һәм дә берникадәр вакыттан соң бу бурычка биргән кеше янә кайта, үзе кайта. Ул бит белми бит инде, алганмы, юкмы. Ул бит инде бер карасак, могҗиза. Ул нәрсә ирешәме кешегә барып адресы белән? Могҗиза. Бу инде акчасын алып килә. Мин синнән бурычка алган идем, менә бурычымны түләргә килдем, ди. Һәм тегесе әйтә, Аллаһ Раббыбыз шаһит булды, Аллаһ Раббыбыз вәкил булды, бурычыңын кайтарды. Юк, кирәкми, ди. Шуңа, кардәшләрем, бу нәрсәгә дикъкать белән карау кирәк. Тормышта, хәятта, гаиләдә булсын, балаңа вәгъдә бирдең икән, эшлә. Хатыныңа вәгъдә иттең икән, эшлә. Буш сүз буш куык булма. Сүзләрең буш булмасын. Әйтсәң эшлә, башта ныгытып уйлан. Шуңа да Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә иде бит, бик каты шатланган вакытта вәгъдә бирмә. Кайвакыт кеше бик каты шатланганда, сиңа шулай әйтәм, сиңа фәлән итәм, сиңа тегән итәм, ди. Бирмә. Бер заман суынырсың, син аны эшли алмассың. Бик каты ачуың килгән вакытта хөкем итмә. Хөкем итмә. Ачулы кеше хөкем итсә, анар үкенә. Нәрсәгә эшләдем инде? Нәрсәгә сүктем инде? Нәрсәгә кул күтәрдем инде? Нәрсәгә шулай иттем инде, ди адәм баласы. Шуңа, кардәшләрем, әлхәмдүлилләһ. Бу тормыш хәят үтә, әмма ләкин без һәрбер сүзебез өчен, һәрбер гамәлебез өчен, һәрбер вәгъдәбез өчен үтәмибез икән, Раббыбыз Аллаһ каршында җавап бирәбез. Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янә дә бер хәдис шәрифендә әйтте. Ликулли гадирин ливаун яумал кыяма. Һәрбер, һәрбер килешүен бозган адәм баласы өчен, сүзендә тормаган адәм баласы өчен, инде һәрвакыт сөйләшүне бозган адәм баласы өчен кыямәт көнендә, хыянәт иткәнче адәм баласы өчен кыямәт көнендә бер әләм булыр, флаг, байрак, ягъни знамя, шул булыр ди. Аны әллә каян күреп торырлар. Ә, бу хыянәтче булган, бу сүздә тормаган, бу килешүләрне бозган, бу шундый адәм булган. Һәм дә әйтелер, Хәзихи гадратун мин фулан ибн фулан. Һәм бу нәрсә инде әлбәттә фәлән-фәләннең хыянәте, фәлән-фәләннең алдашуы, фәлән-фәләннең яманлыгы, сүздә килешүдә тормавы дип әйтелер икән кыямәт көндә, ди кардәшләрем. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, бәрәкәте булсын. Тормышта, хәятта тәүфик белән, һидаять белән, истикамәт белән яшик. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә кимчелекләребезне, нуксаннарыбызны гафу кылса иде, ярлыкаса иде. Телләребезне туры кылса иде, йөрәкләребезне туры кылса иде. Гамәлләребезне изге кылса иде, кабул әйләсә иде. Рәхмәтләреннән, бәрәкәтләреннән калдырмаса иде. Бәйрәмнәребез, җомгаларыбыз мөбарәк булсын. Бу яз бәйрәме, хезмәт бәйрәме. Инде, әлбәттә, олырак буын беләдер, беренче майларны да көтеп алып, ял итеп, урманнарга барып, әлхәмдүлилләһ, туганнар белән күрешү, ял көннәре шулай туганнарыбызның, якыннарыбызның хәлләрен белик, ярдәмдә булыйк, изгелектә булыйк, Аллаһ Раббыбыз рәхмәтеннән калдырмасын. Кардәшләрем, мөбарәк булган харам айлар Зулкагдабызның да ундүртенче көне дидек. Бик тиз көннәр уза һәм инде Зулһиҗҗә аебыз да керә. 27 нче май көн белгәнебезчә, ул унынчы Зөлхиҗҗә Корбан гаете көне. Мәчетебездә дә Аллага шөкер зур иттереп, күркәм иттереп, былтыр да бик матур узды, корбан чалулар оештырыла. Шуңа корбаннар чалырга ниятләсәгез, өсләрегездә ваҗиб булып торса, килегез, язылыгыз, Ансар хәзрәтебез кабул итә. Аллаһ Раббыбыз рәхмәте белән гамәл-гыйбадәтләребездән кабул кылсын, рәхмәтләреннән, нигъмәтләреннән калдырмасын. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما من الآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء اللهم اغفر إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على نبينا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. واحشرنا معهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. بسم الله. قمت. قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Я Раббыбыз Аллаһ, үзеңә мактаулар, хәмделәр вә сәнәләр булса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, аның гаиләсенә, сахаби кирам дусларына салават, сәламнәребез дәвамлы булса иде. Ошбу җомгаларыбыз мөбарәк булса иде. Гамәлләребез, гыйбадәтләребез, намазларыбыз, сәҗдәләребез, укылган аятләребез, Раббым Аллам, әйләнгән садакатлар, яхшылыклар, хәерле күркәм гамәлләр кабуллардан булса иде. Кимчелекләребез, ялгышларыбызны, Раббым Аллам, кичерсәң иде. Хаталарыбызны, гөнаһларыбызны ярлыкасаң иде, гафу итсәң иде. Безләргә тәүфик һидаятле, хәерле гомерләр, истикамәтле тормышлар бирсәң иде. Сөекле Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең өммәтендә нык әйләсәң иде. Аның юлларында булсак иде. Нигъмәтеңә шөкер итеп, үзеңә тәвәккәл булып, рәхмәтләреңә омтылып, өметләнеп яшәсәк иде. Гыйлемнең файдалысын алсак иде, гамәлләрнең кабулларын кылсак иде. Йә Раббыбыз Алла, үзләребезгә, балаларыбызга, оныкларыбызга, якыннарыбызга, һәрберләребезгә тәүфик бир, һидаят бир, саулык бир, сәламәтлек бир, Раббым Аллам. Изге теләкләребезгә, изге максутларыбызга ирештер. Безләрдән бәлаләрне, кайгыларны, хәсрәтләрне, яман чирләрне, әшәке халәтләрне, Раббым Аллам, күтәрсәң иде, алсаң иде. Ошбу фани булган дөньяда, Раббым Аллам, рәхмәтләреңә, нигъмәтләреңә, Раббым Аллам, ашкынып, Үзеңне зурлап, кушканнарың үтәп, тыйганның тыелып яшәсәк иде. Раббыбыз Аллаһ, илләребезгә, көннәребезгә бәрәкәт бирсәң иде. Ватаннарыбызга бәрәкәт әйләсәң иде. Республикабызга иминлек бирсәң иде. Һәрбер гаиләгә шатлык, сәгадәт әйләсәң иде. Я Раббым Аллам, рәхмәтең белән сугыш утларын сүндерсәң иде. Егетләребезгә дә тиз арада җиңү илә гаиләләренә, якыннарына әйләнеп кайтырга насыйп кылсаң иде. Залимнарны, Раббым Аллам, тыйсаң иде залимнар илә. Иминлек әйләсәң иде бөтен җир йөзенә, Раббым Аллам. Мәзлумнарны, Раббым Аллам, котылдырсаң иде, рәхмәтеңнән калдырмасаң иде. Ошбу фани дөньяда, Раббым Аллам, иман белән яшәтсәң иде. Соңгы сулыш кәлимәләребез дә иң хәерле, иң күркәм сүзләр, кәлимәтун таййибә лә иләһә иллаллаһ, Мухәммәд Расулаллаһ кәлимәләрен кабатлап, Рәхмәтеңә, мәгъфирәтеңә узырга насыйп кылсаң иде. Инде бездән әүвәл үткән, хозурларыңда инде булган, догаларыбызны өмет әйләгән әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, ир туганнарыбызның, кыз туганнарыбызның, хәләл җефетләребезнең, йөрәк җимеш балаларыбызның, барча мөселманнарның, мөслимәләрнең, һәммә иман әһелләренең рухлары шат булсын, каберләре нурлы булсын, хисаплары җиңел булсын, урыннары, мәнзилләре, Раббым Аллам, рәхмәтең илә аларның да, һәрберләребезнең дә җәннәтләр булсын. Аллаһумма салли ва саллим аля хабибина набиина расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби әҗмәин бирахматика я архамар рахимин. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله Тәгалә без кабуллардан кылсын, җомгалар мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә разый булсын.